Сәлам дуслар. Biz bugün bek үзенчәлекле bir yola ризыгы пешерәбез. Ул гәрдә, гөрдә дип атала кайбер якларда йорт гөрдәсе. Бу ризыкны елга 2 мәртәбә пешерә торган булганнар гадәттә. Беренче сыйнда аның менә хәзер яз көне болыннар, кырлар, хәтфә үлән белән шулай тигез генә үләннәр чыкканнан соң икенчесе инде көз көне маллар көтүдән кергәч җир өстенә кырпак төшкәннән соң пешергәннәр. Бу гөрдә инде бик гади эшләнеше. Аның өчен менә тишә камыр ясаганнар. Без инде менә алдык арыш уны, аңа салып җибәрәбез йомырка, су, туз һәм шикәр кама. Башка май кебек тәмләткечләр инде монда салынмый. Ашарга җиңел һәм тәмле булсын өчен инде аны әлбәттә менә оннарыбызны катнаштырып, будай унын да алдык без һәм арыш уны. Арыш унын да салабыз. Шулай булгатабыз һәм тишә камыр ясыйбыз. Гердә бердә ишетелгән сүз түгел бит инде, нәрсәне аңлата дигән вакытта гердә, гөрдә, гирдә ул безнең телебезгә фарсы теленнән кергән түгәрәк мәгънәсендә. Ягъни безнең менә бу пешергән әйберләребез вак-вак кына шундый кабартмалар, түгәрәк кабартмалар булып чыга инде. Тау ягында менә бу гөрдәсен пешергәннән соң инде иртәнге кояш чыкканга кадәр иңгер-миңгер вакытта бер кеше белән дә сөйләшмичә, гадәттә менә авылда шундый укый белә торган карчыкларга хәер итеп китерә торган булганнар. Бу инде әлбәттә йорт ияләренең ризалыгы өчен, ризалату өчен булса, беренчедән, икенчедән инде малларның исәнлеге өчен, авырулар, сырхаулар булсаларының баш исәнлеге өчен менә бу карчык инде дуа кыла торган булган. Менә шушы гәрдәне Казан арты авылларында, Лаеш якларында үлгән кешеләрне искә алу, аларның рухларын шатландыру өчен пешереп шулай тарата торган булганнар. Бу очракта инде гәрдәне 41-не пешергәннәр. Без менә гәрдәләребезне шулай ясап бетердек бит инде. Аларны менә шулай бускалап кабартма формасына кертәбез дә мишкә затабыз. 180 градуста каядыр бер 30 минут чамасында пешә торган булалар. Дуслар, безнең менә гөрдәләребез шулай пештеләр. Бу гөрдәләрне инде укый белә торган әбиләргә махсус менә шулай атап илтә торган булганнар.